Студент тормышы кеше күңелендә иң матур, иң якты хатирәләр, онытылмас вакыйгалар калдырасы мәлдәрнең береһе ул. Әле генә ата-әсәләренең канаты астында иркәләнгән балалар ниһаять студент тормышына аяк бата, олы тормышта тәүге ышаныслы адымдарын яһай. Башкорт дәүләт педагогия университетының башкорт филология факультетында студентлыкка багышлау беренче курс дәресен университетта үткән тәүге сараларның береһе ул. Быелгы уку елына республиканың төрле кала районнардан барлыгы 57 студент укырга килгән. Быелгы елда без һәрберебез олы һынауды үттек, имтихандар тапшырдык һәм ашы югары үдәүдән республиканың иң һәйбәт уку йортларының беренең студентлар булырга безгә насип булды. Безнең студент елларыбыз бик яхшы гына башланды. Бездә укытучылар, өлкән курстагы студентлар ярдәм итә безгә өйрәттеләр. Был факультетта буласак телселәр, укытучылар, филологтар белем ала. Әйтергә кирәк, студентларның үз теләктәре менән укырга килүе лә бик куанычлы күренеш. Миңа монда укуу бик охшай, мин монда килгәнемә шатмын. Алдан ук белә инем, ошо университетка килүемдә буласак һөнәрем үдемә охшай, артабанда мин логопед-дефектолог талырга ине. Сара барышында студенттар үз таланттарын күрһәтте. Үддереп гитарала уйнаусылар да, дәртле итеп йырлаусылар да булды. Кызлар, егетләр бер ай гына укударына карамастан үзара дуслашып, дуслык ептәрен ныгытып та өлгергәннәр. Афариндар. Группалағы кызлар менән ортак тел таптым, егетләр менән дә әлбиттә, ятакта бик охшай. 5 ел гомеремде тик якты, матур итеп үткәргән теләктәмен. Сара адагында факультет деканы Ләйлә Мидхәт кызы тантаналы рәвештә студент билетлары тапшырды, изге теләкләрен yetkерде. Студентлар иһә яхшы итеп укырга, белемгә ынтылырга ант бирде. Студент исемен горур йөртергә. Бар ердә лә актив булырга. Ант итәм. Алдагы 5 елда уларда мавыктыргыс һәм күңелле студент елдары көтә. Һәрбер көнегездән ям табып, яңа уңыштарга өлгәшеп укырга ятһын студентлар. Эдуард Гайнанов, Лидия Динмөхәмәтова, Тау-Тау хәбәр өчен.